Яңа елны каршылау мәҗлесенең бизәге булган чыршыны койдан сайлап алырга. Бүген Казан базарларында чыршы ярминкәләре башланды. Ылыслы агачлар, гадәти һәм зәңгәр чыршы, нарат башкалабызның барлык районнарында барлыгы 28 урында сатыла. Бу юлы яңа ел чыршыларын бер тавыштан сайлап алдылар. Урманчылардан торган конкурс комиссиясе башта иң биек күпше агачларны, башка агачлар янәшәсендә үскән чыршыларны кисә башлый. Урманда матурлык конкурсы үзенчәлекле. Кырый башлаган ылыслы агачларның аскы өлешен малларга азык эчендә кисәләр. Ә иске ягы яңа ел чыршысы буларак сатуга китә. Көн сайын Матюшина урманчылыгы 100 чыршы сата. Чыршыларны кисүгә газель машиналарына тиеп, сәүдә урыннарына китерәләр. Бу урманчылыкта гына да яңа ел бәйрәмнәренә меңнәгән чыршы сату планлаштырыла. Ылыслы агачлар 1 метрдан югарырак, өстәвенә күркәләрнең булуы мөһим. Аларга сорау зур. Күркәле агачларны махсус заказ буенча кисәләр. Бу агачларның бәясе 1300 сумнан башлана. При выборе новогодней елки, чтобы елка была недавно срубленная, подольше она стояла. Базарларда яңа ел чыршыларын сайлап алганда, әле яңа гына киселгән булулары шарт. Мондый ылыслы агачлар озаграк формада тора. Чыршыны сындырып карарга да ярый. Яңа киселгән агач тиз генә сынмый. Димәк, ылысларны озаграк саклана. Бу критерийлар теләсә кайсы чыршыны сайлап алганда мөһим. Чыршы озаграк һәм матур булып саклансын өчен, аларны җылыту приборларыннан ераграк тотарга кирәк. Яңа ел чыршыларын сайлаганда, аларның саклану вакытына да игътибар итү зарур. Белгечләр зәңгәр чыршыга өстенлек бирә. Ул башкаларга караганда күпше булып озаграк тора. Әтебе балы суга куелган чыршылар болай да озаграк саклана. Бүгеннән Казан базарларында чыршы, нарат, зәңгәр чыршы сатыла башлады. Сату урыннары 28. Алар Идел буе, Совет, Киров, Вахитов, Авиациялеш, Яңа Савин, Мәскәү районнарында, кыскасы барлык урыннарда сатыла. Чыршы һәм нарат бәяләре 500 сумнан, зәңгәр чыршы 1000 сумнан башлана. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.